الله أكبر الله أكبر الله أكبر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اصطفاه لحمي وحيه واختاره لتبليغ رسالته صلى الله عليه وعلى آله وأتباعه وسلم تسليمًا كثيرًا ورضي الله سبحانه وتعالى عن أمراء المؤمنين وخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع الآل والأصحاب والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا Barcha galamlarni yo'qdan bor qilib, bizlarni tarbiyalab ham ni'matlantirib turishi birdan bir Robbimiz Alloh subhanahu va taolaga barcha maqtovlarimiz, rahmat ham shukrlarimiz bo'lsin. Ham men shahodat keltiraman Allohdan boshqa ibodatga loyiqli zot yo'q. Ham shahodat keltiraman Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohning haq elchisi, to'g'ri payg'ambari ham uning yaratgan qulidir. Muhtaram jamoat, biz yashay turgan vaqt, biz yashay turgan dunyo, ham bu dunyoda bütün aybir, agarda biz qarasak, bütün aybir, bütün jirda bu dunyo turunda silana. Bütün jirda bu dunyoning lazzatlari turunda silana. Bu dunyoning motorliklari turunda, rizqlari turunda, aşamlıkları turunda, bu dunyoda bo'lgan lazzatlar turunda silana. Bo'lsin ol internet, bo'lsin ol televizor, reklama, monsi yaxshi, monsi bulay yasarga, monsi alarga, monsi yaxshiroq, monsi motorroq, monsi tamniroq. Ham bütün jirda bu dunyoning lazzatlari turunda silana. Ham shundan da kishining nafsine bu o'shoy. Kishi yarata bu aybirlarni. Kishi yarata bu dunyoning motorliklarini. Kishi yarata bu dunyoning lazzatlarini. Ham birela shunga. Ham kishining nafsine o'shoy qachon dunyodagi motorliklar turunda silana. Birer mashina turunda сөйләшеп алырга. Менә шундый ул, менә шулай йөри, шундый функциялары бар, шундый телефон бар, монда шундый кешегә ошый ул әйберләр. Фатир, башкасы ремонт, мондый фирма, мондый марка. Бу дөнья алдый кешене. Бу дөнья кешене алдый. Һәм инде кеше бу дөньяда моторлыкка һәм ләззәтләргә омтыла, ләкин минем bu әйберләрнең кире ягы турында, bu әйберләрнең башка ягы турында искә аласы килә иде. Безнең нәфселәребез яратмый торган, безнең нәфселәребез искә төшерергә теләми торган, колакларыбыз ишетергә теләми торган әйбер турында искә төшерәсе килә. Һәм җәмәгать бәхетле шул кеше, кем ул әйберне гел искә төшерә. Һәм хәсрәттә шул кеше, кем ул әйберне искә төшерми, яки бик сирәк искә төшерә. Һәм инде бу әйбер ул хаклык һәм без аннан бер каяда, бер ничектә китә алмыйбыз. Бу дөньяда 100% булачак әйбер.
бер әйбер турында да без алай иттереп точно була дип, 100% була дип әйтә алмыйбыз, ләкин ул әйбер турында әйтә алабыз. Ул әйбер булачак. Беркем дә ул әйбердән качмаячак. Беркем дә ул әйберне алдый алмаячак. Беркем дә ул әйбердән ничектер акча белән, мал белән кача алмаячак, һәм ул үлем. Үлем хакыйкать кайсысыннан беребез дә китә алмый. Үлем хакыйкать кайсысы бөтенебез белән булачак. Һәм үлемнән соң булачак әйберләр. Кабер тормышы, барзах тормышы һәр беребез узачакбыз. Кемнеңдер бәлки бу дөньяда йорты булмады үзенеке. Кемнеңдер бәлки бу дөньяда машинасы булмады үзенеке. Кемнеңдер бу дөньяда бәлки малы булмады, акчасы хәтта булмады, акчасыз яшәде. Фақир булды. Ләкин ахирәттә һәр беребезнең точно 100% иебез булачак. Ул әйбердә бернинди дә шик юк. Һәр беребезнең ахирәттә йортыбыз булачак. Байгымы ул, фақирме ул? Ниндидер зур дәрәҗәле кешеме, юкмы? Галимме, наданмы? Кем генә булмасын, ахирәттә йорты булачак. Һәм ул җәмәгать кабер дип атала. Әйе, бу хаклык һәр беребезгә киләчәк. Ни кадәр еш без моның турында искә төшерәбез. Ниндидер бәлки булачак, бәлки булмаячак әйберләр турында без еш сөйләшәбез. Ләкин 100% булачак әйбер турында еш кына сөйләшергә теләмибез. Ишетәсебез килми. Һәм әйткәнемчә, уңышка иреште шул кеше, кем бу әйберне искә төшерә. Көн сайын иртә белән уянганда искә төшерә. Көн сайын йокларга ятканда искә төшерә. Һәм хәсрәттә шул кеше, кем искә төшерми. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям, бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның юлы иде. Бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шакырган әйбер иде. Ул әйтте үзенең хадисендә, Имам Абу Хурайра риваят итә, "Уذкуру зикра хадимил лаззат" диде. Ләззәтләрне өзүшене, ягъни үлемне, еш искә төшерегез диде. Еш искә төшерегез диде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның юлы иде бу. Ул гел искә төшерә иде үлем турында. Ул сахабаларга гел ихтибар итә иде үлем киләчәге турында, ахират тормышы турында, барзах тормышы турында. Аллаһу субханаһу ва тааля Рахман сурасында әйтә: "Куллу ман алейха фан." Куллу ман алейха фан, бар әйбер кайсысы бу дөньяда фан, юкка чыгачак. Син юкка чыгачаксың. Синең янында булган туганнарың барсы да юкка чыгачак. Калдырачак бу дөньяны, үлем аша узачак. Ва ябqa ваҗһу раббика зул җалали вал икрам, ләкин калачак Раббың. Раббың калачак, бөтен әйбер үләчәк, бөтен әйбер бетәчәк, бер Аллаһ Тәгаләдән кала. Һәм хәтта җәмәгать пәйгамбәрләр дә үлде. Пәйгамбәрләр дә үлем авырусын кичерде. Искә төшерегез Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның үлгән вакытын. Ничек авыр иде аңа. Ничек авыр иде аңа. Тирләде, авырлыклар кичерде. Һәм һәр беребез дә шуның аша үтәчәкбез. Матан набию ва лам яхлуд ли умматихи. Үлде ди пәйгамбәр, үлде ди пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям, ва лам яхлуд ли умматихи. Һәм мәңге калмады ул үзенең өммәте өчен. Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәндә әйтте: "Иннәка мәйиту ва иннахум мәйитун." Алар үләчәкләр, син үләчәксең. Син үләсең диде пәйгамбәрбезгә, син үләчәксең диде. Ва иннахум мәйитун, һәм алар да үләчәкләр. Һәм алар да үләчәкләр, беркем дә мәңгегә килмәде бу дөньяга. Һәм без күргән бар нәрсә дә юкка чыгачак. Biz bilgan bütün әйбер үләчәк, biz
күргән бөтен әйберләр дә юкка чыгачак. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Кул иннал маута аллазии тафирруна минху фа иннаху мулaqīkum." Әйтти, эй Мухаммад, иннал маута аллазии тафирруна минху, сез нәфрәт иткән үлем, сез кашкан үлем, фа иннаху мулaqīkum, ул сезне куып җитәчәк ди. Ул сезнең яныгызга киләчәк, ул сезне очратачак ди Аллаһ Тааля. ثم تردون إلى عالم الغيب. Аннар сез кайтачаксыз ди Раббыгызга. Серләрне белүче Раббыгызга кайтачаксыз ди Аллаһ Тааля. Очратачаксыз. Һәм кем генә булмасын, кая гына булмасын, нинди хәлдә генә булмасын, нәрсә генә эшләмәсен, үлем киләчәк. Аллаһ Тааля әйтә: "Әйнәмә такуну юдриккумул маут, валау кунтум фи буруҗин мушайяда." Әйнәмә такуну, кайда гына булмагыз сез, юдриккумул маут, сезгә үлем җитәчәк ди, валау кунтум фи буруҗин мушайяда, әгәр дә хәтта ди сакланган башнялар артында торсагыз ди. Шулай ук Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Кул ятаваффакум малакул маути аллазии вуккила бикум, thumma ila rabbikum turja'un." Әйтти, эй Мухаммад, сезне яныгызга киләчәк, сезгә үлем киләчәк, үлем фәрештәсе белән. Малакул маути аллазии вуккила бикум, сезнең өстегезгә шуның өчен куелган. Thumma ila rabbikum turja'un, аннан соң сез Раббыгыз янына кайтасыз ди. Һәм инде Усман радийаллаһу анһу, 3нче хәлифә, кабер янына килгәндә җылы иде. Җылы иде, бик каты иттереп, хәтта сакалы җүешләнеп, сакалыннан тама иде яшь күзләре. Җәмәгать, менә карагыз, кеше кабер янына килә иде кабер янына. Күз алдырыгызга китерегез, сез киләсез кабер янына. Кабер тора, кабер башында басасыз һәм җылыйсыз. Сакалларыгыз җүешләнә, күз яшьләре тамас сакалдан. Һәм аннан сорадылар: "Я Усман, җәннәт белән җәһәннәм искә алынганда син алай җыламыйсың ди, ләкин кабер янына килгәч җылыйсың ди." Һәм әйтә Усман радийаллаһу анһу, әйтә: "Мин ишеттем ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның сүзләрен, ул әйтте ди: әгәр дә ди бу җирдә, кабердә ягъни, кабердә булган әйберләр яхшы булса, аннан соң киләчәк әйбер тагы да яхшырак була ди. Әгәр дә бу җирдә булган әйбер начар булса, монда газап булса, аннан соң киләчәк әйбер тагы да начаррак булачак ди." Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям да шулай ук кабер янына килеп җылый иде. Кабер янында тора иде һәм җылый иде. Һәм инде әйтә иде шундый сүзләр: "Лимисли һаза фәльяъмалил аамилун, лимисли һаза фәаидду", дип әйтә иде. Кабер янына килеп Пәйгамбәрбез әйтә иде: "Менә бу әйбер өчен әзерләнегез" дип. Менә бу әйбер өчен әзерләнегез дия иде, кабергә күрсәтеп. Һәм әйтә иде: "Лимисли һаза фәльяъмалил аамилун", менә бу әйбер өчен эшләсеннәр эшләүчеләр ди. Ягъни гамәл кылучылар менә бу әйбер өчен гамәл кылсыннар, тырышсыннар. Һәм инде нинди файда кеше ала үлемне искә төшерү белән? Нинди файда кеше ала бу әйбергә еш игътибар бирү белән? Беренчедән, аның калбе йомшара. Үлемне еш искә алган кеше, аның калбе йомшара. Һәм әгәр дә без сизәбез икән калбыбызның катылыгын, үлемне ешрак искә төшерик. Шулай ук үлемне ешрак искә төшерү кешене гынахлардан читләштерә. Әгәр дә син ешрак үлемне искә төшерсәң, син гынахлардан ярагаясың. Гынахлардан үзеңне тотасың, ярагайтасың, чөнки син беләсең синең менә бу кабергә керәчәгеңне. Хәтта беләсезме, галимнәребез, алар үзләренә кабер казып, үзләре шул кабергә кирип яталар иде. Һәм бер галим турында әйтелә, ул үзенә кабер казып, шул кабергә ятты да үзенә сорау бирде. Үзенә сорау бирде, әйтте: "Әйя шәйин кунти татаманнайн", үзенең нәфсенә әйтте. "Әйя шәйин кунти татаманнайн",
Хәзер бу кабергә яткаш, әй нәфсем, нинди әйбер син телисең? Нәрсә син телисең хәзер? Һәм ул үз-үзенә җавап бирде: күбрәк хәерле гамәл. Һәм әйтте: хәзер тур да хәерле изге гамәлләр кыл ди. Үзләрен шулай тәрбиялиләр иде, үлемне искә төшерү белән. Ә без яш кына искә төшерә алмыйбыз. Без гафил бу әйберләрдән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям көннәрдән бер көнне Абдуллаһ ибн Умар радиллаһу анһу янына килеп, аны җилкәсеннән алды да әйтте: "Кун фид дунья кааннака гариб ау абирус сабил." Бул бу дөньяда син шит кеше булган кебек. Шит кеше булган кебек бул, ау абирус сабил, яки диде, сәфәрдә булган кеше кебек бул диде бу дөньяда. Шулай гамәл кыл бу дөньяда. Син вакытлыча, син мусафир, син сәфәрдә, яки син монда шит кеше булган кебек бул диде. Һәм бу кагыйдәне Ибн Умар үзенең бөтен тормышында истә тотты. Һәм әйтә торган булды: әгәр дә син иртә белән уянсаң, иртә белән торсаң ди, кичне көтмә ди. Синең өчен кич килеп җитмәячәк. Шулай яшә. Әгәр дә син ягъни кичкә кадәр яшәсәң, иртәне көтмә ди. Иртә килеп җитмәячәк. Шулай яшәде Ибн Умар радиллаһу анһу. Һәм алар безнең өчен үрнәк җәмәгать. Һәм Язид ар-Раккаши дигән галим, карагыз нишли иде, ничек үзен насихатли иде, ничек үзен үлем белән үгетли иде, ничек үзен дәртле иде үлем белән, дәртләндерә иде үзен үлем белән. Әйтә иде: әгәр дә ниндидер гыйбадәттә ялкаулык сизсә, әгәр дә төнге намазны кайсыдыр төнне торырга теләмәсә, үзен насихатлап әйтә иде: син үлгәч ди, я Язид, син үлгәч синең өчен кем намаз укыячак ди. Я Язид, син үлгәч синең өчен кем ураза тотачак? Я Язид, синең өчен син үлгәч кем садака бирәчәк дип үзен үгетли иде шулай иттереп. Һәм менә бу хакыйкый үлемне искә төшерү. Менә бу иң дөрес ысул үлемне искә төшерү. Кайчан ул сине дәртләндерә хәерле изге гамәлләр кылуга. Кайчан ул сине уятып җибәрә. Әз генә бу дөньяның ләззәтләреннән сине ярагайта. Әз генә сине гыйбадәтләреңнән яхшырта, күбәйтә. Менә шундый булырга тиеш үлемне искә төшерү. Һәм кеше онытмаска тиеш дугада Аллаһ субханаһу ва тааладан үзе өчен хәерле үлем сорауны. Чөнки без монда яшибез, әзерләнәбез. Кем менә 60 ел, 50 ел, 70 ел, 80 ел яши кеше. Кайсы көн өчен? Шул мизгел өчен. Кайчан синең яныңа үлем фәрештәсе килеп, җаныңны чыгара башлый. Шул мизгел өчен кеше яши. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә: "Аллаһи халакал маута вал хаята лияблуакум айюкум ахсану амала." Ул шул кем барлыкка китерде үлемне һәм яшәүне белер өчен кайсыгыз гамәлләре белән яхшырак булыр. Һәм Амир ибн Тhabit ибн Абдуллаһ ибн Зубайр, Абдуллаһ ибн Зубайрның оныгы, гел намазында сорый иде: "Я Аллаһ ди, Аллаһумма инни ас'алука митатал хасана." Я Раббым, мин синнән сорыйм хәерле үлем дип. Һәм аның малае янына килеп сорады: "Я әтием ди, нәрсәсең ул хәерле үлем ди?" Һәм әтисе әйтте малаена: "Ул ди, кайчан Аллаһ Тәгалә ди синең җаныңны ала һәм син сәҗдә хәлендә ди." Бу хәерле үлем ди, кайчан Аллаһ Тәгалә синең җаныңны ала һәм син сәҗдәдә ди. Һәм мин шуны сорыйм ди Раббымнан. Һәм еллар үткәч, Амир ибн Тhabit ширли бик каты. Бик каты ширли, хәтта аягына тора алмый. Көннәрдән бер көнне уяна һәм аягына тора алмый, һәм азан ишетә намазга. Һәм малайларына әйтә: "Күтәрегез мине, намазга алып барыгыз" ди. Һәм малайлары әйтәләр: "Бу хәлдәме ди әтием? Ничек? Өйдә генә укы." Юк әйтә: "Юк, алып барыгыз мине" ди. Һәм аны алып баралар, һәм ул сәҗдәгә китеп сәҗдәдән башын күтәрми. Һәм Аллаһ Тәгалә аны ала җанын сәҗдә хәлендә. Ул гомере буе дуа кылды Аллаһ Тәгаләгә.
Аллаһ Тәала мине хәерле үлем белән хәерле үлем миңа бир диде. Һәм аннан малай сорады, нәрсә ул хәерле үлем? Ул ди кашын Аллаһ Тәала синең җаныңны сәҗдәдә ала ди. Һәм шулай булды да Аллаһ Тәала дугасын кабул итте. Һәм аларның мөнәсәбәте, аларның менә бу үлемгә карата мөгамәләләре шундый иде. Алар гел истә тоталар иде, алар гел әзерләнәләр иде аңа. Һәм мөселман кешесе дә әзерләнергә тиеш. Мөселман кешесе дә гел истә тотарга тиеш. Мән кана ярҗу лиқа Аллаһи фа инна аҗал Аллаһи лаат. Кем Аллаһ Тәала белән очрашуга өметләнә икән, ул киләчәк әлбәттә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хадисендә, мәшһүр хадисе, һәм бу бер хадис, һәм ул хадис бөтен менә бу әйберләрне үз ишенә ала. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Игътаним хамсан qabla хамсин." 5 әйберне куллан, сиңа икенче 5 әйбер килгәнче ди. Яшьлекне куллан, картлык килгәнче. Байлыгыңны куллан, фәкыйрлек килгәнче. Сәламәтлегеңне куллан, авыру килгәнче ди. Буш вакытыңны куллан, сиңа эш менә бу занятость килгәнче. Һәм ди тормышыңны куллан, сиңа үлем килгәнче. Нәрсә өчен куллан? Пәйгамбәрбез әйтә, куллан ди. Яшьлегеңне куллан, сәламәтлегеңне куллан. Без бөтенебездән кулланабыз. Ләкин Пәйгамбәрбезнең әйткән сүзе үлем килгәнче. Хәерле изге гамәлләр өчен куллан. Намазларыңны торгыз. Уразаңны тот. Хәерле изге гамәлләр эшлә. Күбрәк. Һәм шуның белән син дөрес кулланасың димәк. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Я аyyuhallazina аману, иттақуллаһа вал танзур нафсум ма каддамат лигад." Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан куркыгыз. Вал танзур нафсун ма каддамат лигад. Һәм карасын ди һәр нәфес, һәр кеше карасын ди, нәрсә ул әзерләде иртәгәсе көн өчен. Нәрсә син әзерләдең иртәгәсе көн өчен? Әгәр дә сиңа әйтсәләр, бүген кич белән синең җаныңны алалар. Әгәр дә сиңа әйтсәләр, бүген үлем фәрештәсе синең яныңа киләчәк. Нәрсә синең бар? Нәрсә син әзерләдең? Менә исеңә төшер. Нәрсә мин иртәгә Аллаһ Тәала каршында әйтәчәкмен? Нәрсә минем бар? Кара һәм әзерлән. Һәм инде Аллаһ субханаһу ва тааля барчабызга да аның кушканнарын үтәп тыйганнарыннан тыелып яшәргә насыйп итсен. Аллаһ субханаһу ва тааля барыбызга да хәерле үлемнәр бирсен. Бу дөньяны калдырганда иманлы хәлдә, мөмин мөселман булган хәлдә китәргә насыйп итсен. Аллаһ субханаһу ва тааля барыбызны да җәһәннәм утларыннан саклап, җәннәт бакчаларына кертсен. Кабер газапларыннан сакласын. Каберләребезне нурлы һәм киң кылсын. Һәм инде җәмәгать, бу бөтенебезгә дә бер насихат, бөтенебезгә дә кагыла. Без үлемне ешрак искә төшерергә тиешбез. Шуның белән калебләребез йомшара. Шуның белән гынахларыбыздан ярагаябыз. Шуның белән без Аллаһ Тәала белән очрашуга әзерләнәчәкбез. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям да шулай ук ул баштан тыйган иде каберләр янына барырга. Ләкин аннары нәрсә рөхсәт итте? Үлемне искә төшерер өчен. Кеше үлемне искә төшерсен өчен. Сине дә шул салкын кабергә салачаклар. Караңгы салкын кабер. Син көннәрдән бер көнне шул кабердә уянашаксың. Әйе, җан кире кайтачак тәнеңә. Уянасың, караңгы салкын. Син яныңа кеше килә ниндидер. Сорау бирә. Һәрберебез узачакбыз аны. Һәм кеше моны гел башында менә бу әйберне гел үткәрергә тиеш. Менә мин кабердә уяндым. Минем яныма фәрештә килде. Сорау бирә, нәрсә мин аңа җавап бирәм? Нинди гамәлләрне күрсәтәм? Кабердә миңа җәннәттә булачак урынымны күрсәтәчәкләрме? Әллә җәһәннәмдә булачак урынымны күрсәтәчәкләрме? Кеше көн сай гел моны уйларга тиеш. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله